بسم الله الرحمن Истәлек билгесе. Безнең каршыда Идел буе болгарларының 922 елда ислам динен кабул итүләре хөрмәтенә истәлек билгесе дип аталган музей. Үзәк залында дөньяда иң зур басма күргән куелган. Ул Гиннес рекордлар китабына кертелгән. Музейда шулай ук ислам дине тарихы, төбәкнең иң әһәмиятле дини вакыйгалары турында сөйләүче экспонатлар бар. Барылып 5-7 минут баргач, уң якта Болгар цивилизациясе музеен күрәрсез. Алга таба баруны дәвам итсегез, көнбатыш капкага һәм визит үзәгенә килеп чыгарсыз.